Kızlar, benim подруга Seriye kiyovga çıkar ekan. Kimga? Nikolayga. Ketingdi. Исәнмесез, хөрмәтле тыңлаучыларым, минем язылучыларым. Әле берничә көн элек кенә тыңлаучым Сания апа белән сөйләшеп тордым. Апамның кызы чит милләт, чит дин кешесенә кияүгә чыгарга җыена, бик яратам дип әйтә. Инде кызның кулында сораганнар, тик кода-кодагыйлар бер сүз татарча белми, ә булар исә җүнләп урысча сөйләшми. Ничек туйны уздырып җибәрербез икән дип бик сарланды Сания апа. Мин бу апаны берничек тә тынычландыра алмадым, чөнки бүгенге көндә катнаш никахлар белән беркемне дә шаккатырып булмый, яратышканнар икән яшәсеннәр дибез. Саубулашканда Сания апа минем каналымда Бибинис ападан катнаш никахлар хакында нәсихәт әйтүен үтенде. Әлбәттә, инде бүгенге тапшыруда Бибинис апада катнашачак. Әле берничә көн элек кенә татар концертында булдым һәм шунда күңелләргә үтеп керерлек бер җыр тыңладым. Җырның сүзләрен Прагада яшәүче милләттәшебез Эшмәкәр Кыям әфәнде Курмакаев иҗат иткән. Мин авторның үзе белән сөйләштем. Мин ул җыр турында мәңге уйлап йөргән идем инде. Мәңге шундый язгым килә иде, үземнең фикерләремне. Мин кызганычка каршы үзебезнең милләт кызына өйләнмәгән идем. Минем хатыным урыс хатыны иде, шунларга күрә яхшы яшәсәк тә, эш бала яхшы итеп үстерсәк тә, күңел үзенекенә тарта, все равно үсә барган сайын, картая барган сайын, үз ашыңны ашыйсы килә, үз җырыңны җырласы килә, үзеңчә сөйләшең килә, үзеңчә биегең килә, тели барсы кан белән тарткан кебек була. Флюра Шарипова бик әйбәт демонстрационный версия музыкасын язды, анан бераз үзгәрттек, аннан соң Алсу ишетте дә, Кәмабай, бирегез, мин җырлыйм моны. Әйдә, җырласаң, әйдә, пожалуйста. Кыям әфәнде, әйтегез әле, менә катнаш никахлар, менә әйтегендәйме? Катнаш никахлар безнең татарда бит еш очрый. Кайчан менә шушындай трагедия килеп туа катнаш никахларда? Еш вакытта ул тыелмый, анан балалар була башлагач, уйларга тынасың, ничек, кем алар, нинди культурада алар воспитать, нинди тел өйрәнәләр, аннан тынасың инде, нинди религияда булалар, православиедәме, мусульманстводамы, икесе дә үзенекенә тарткысы килә. Балаларга тоже бик шәп түгел, алар ике родителендә яраткач, белмиләр кая, кем ул, нәрсә ул, шулсы да бик начар. Кыям әфәнде минем белән елмаеп сөйләшсә дә күзләре бик моңсу иде. Нигә соң парлар яшиләр дә гомер азагында аерылышалар? Әйдәгез сүзне өлкән буын вәкиле Бибинис апага бирик. Әгъүзу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Ин беренче никахны кузгаттыгыз. Инде менә
әби дә, бабай да кызын кияүгә бирә инде. Bunuşkıma indi ул кызымы кияүгә бирә. Алар инде сөенеп торалар. Безнең кешегә бармы инде урыс җегетенә, например, урыс җегетенә кияүгә бирәләр инде. Әби белән бабай инде никах укытып, безнең дин буенча шариат законны үтәргә тиешләр. Шуңа күрә мин күбесендә Коръән ашлары укыйм. Коръән ашлары укыган вакытта менә урыс кияү безнең табынга утырса, нәрсә укыган, нәрсә өчен бер нәрсә белмиләр. Әле әби белән бабай бар вакытында алар безнең диндә яшәгән шикелле, безнең дин белән яшәгән шикелле. Шуңа күрә, әгәр бер дә минем әйтәсем килә, урыс халкының динен бутасым килми, аны белмим мин. Безнең мөселман динендә никах нәрсә өчен, тигез тормыш итәр өчен Аллаһка каршында җаваплылыкны кыласың. Ул никах сәламәтлекне арттыра, никах укылып туган балалар михербанлы, шәфкатьле, хидаят акыллы, галим булалар. Әгәр дә инде никах укылган икән чын күңелдән, урыс кияүмен дә, анда инде урыс халкының хатыныма инде нәрсә дип әйтәм инде, урыс кешенең семьясына кушылгаштан ике динне дә ап барып булмый. Шуңа күрә бигрәк тә безнең мөселман татар кызлары дип әйтәм инде, мөселман кызлары баш иючән. Мөселман иргә дә баш ияләр, урыс кияүләргә дә баш ияләр. Менә проблема нәрсәгә башлана, менә утырам инде ашларда утырган вакытта сөйлим, мин үзем урысча белмим, аңлата белмим. Шул урыс кияү җанында мөселман кызы да татарча белми бит әле. Шуңа күрә хәзер нәрсә дип әйтәсем килә, әти белән әни гаиләдә татар тел белән сөйләшергә кирәк. Әби белән бабай татар тел белән сөйләшсә, балаларның балалары да татарча аңлый башлыйлар. Нинди теләкләр теләгәнгә, мин дип утыра торган аңлы, белемле балалар. Белсеннәр алар, телне дә белсеннәр. Әби белән бабай гомергә килмиләр бит. Гомергә килмиләр, алар үләләр. Хәзер шул урыс кияүдән, например, урыс хатыннан алар зиyaratка барсалар, безнең законны белмиләр. Безнең законны белмәгәчтән авыр хәлгә калалар. Инде урыс зиyaratында мөселманнар җиргә тиеш түгел дип әйтәсем килә. Безнең мөселман зияратларында урыс халыклары да тәреләрен тагып җирсәләр гөнаһысы күп дип әйтәләр. Әүвәлге кишле сүзләрен әйтәм. Шуңа күрә безнең бу мөселман илләребездә әйтмим, урыс халкы да 100% мөселман динне алган урыс халыклары бар. Минем шундый дуслар менә әйтеп узам, 100% татар дине, мөселман динне күчтек дибен исапай. Тормышларыбыз алга китте, балаларыбыз сөннәтле намазга бастылар. Үзем дә шушы мөселман диненә күчкәчтен дөньяның янын белеп яши башладым диләр. Инде мин урыс халкына әйтмим, урыс халкы инде ул дөресен генә әйткәндә җиңел тормышны ярата. Безнең мөселман халкы җиңел авыр тормышларны да җиңел алып барырга тырыша. Аермасы бик күп аның, бик күп аермасы. Шуңа күрә әйтәсем килә, катнаш никахның 3 төрле сәбәбе бар. Бала тугаштан аерылып кала, ылайгаштан, балаларны кияүгә биргәндә, илендергәндә, аннарысын үлгәчтен безнең чиназабызга мөселман дине белән озатырга тиеш. Шуңа күрә балалар аптырап калмаска, үзегезнең инде менә хәзерге 60-70 яшьлек кешеләр дин буенча бик бармыйлар, барганнары да аңлап бетерми. Шуңа күрә үзебезнең дин белән яшәреп, никахларны, дөрес никахларны укып, аннары исемнәрне дөресләштереп, ике исемгә дә урысча да, татарча да исем була алмый, исемләрне азан әйтеп кушарга тиеш. Азан әйтеп кушкан исемләр мөселман исеме булырга кирәк. Урыслар исемләрен, законнарын белмим, анысын аңлата алмыйм. Шуңа күрә безнең никах, әлхәмдүлиллаһ, шөкер, шушы никахларны бозмыйча матур гаилә, сәламәт нәсел, туганлыклар белән ишәеп, актагы гомерләрдә дә иман байлыгы белән
ahiret cennetlerine urnaşırlar. Nasip bulsam, şuşun nikahının bäxetli, selamet nikahlar bilen dünyada yaşarga Allah Teala yerden versin. Пепенис апа, ни өчен катнаш никахлар картайгач күбрәк аерылышалар? Hazır aytayım, indi bu grubayrak bilip çığa indi kartaygaçtın, biznin ulesi iske düşe başladı balar. Kartlarının. Rus halkının da uler vakıtı jete, Müslüman halkının uler vakıtı jete. Müslüman bulgan irkişinme, hatın kızma Müslüman bulup ulesi kile. Nersegen etsen de. Endi Rus katnaşkanlıqı özünün şirkevi var indanın, şul özünün tağı dini var indi, şul öz dini bilen kitesi kile. Nin digine tırmış yok, nin digine rahat tırmış yok bu tırmışta. Berber Rus halkı indi öz dininden çıgası kelmeydir dip eytesim kile. Nersegine dip etsem de Müslüman kişiler imanların bitirip imansız bulup kitesiler kelmey, olaygaçtın, ulesi kelip jetkeştin, ular vaxt jetkeştin, mine şunu iske alalar. No ol indi ukinirlik de bolar, şuna göre ol eti enige vaxtında bağlara anlatırga kerek. Şuna göre hayırdıga kızım, özün nersegine bolsa da Müslüman kişisine kevgaşık, ili Müslüman kişisine ilen dip ugit nasihat berige. Yarar ele jari şunda falan şundagına dip qıtılırga tugil, eti eniden kübrek bağlar tınlarga tiyiş, eti eninin fatihası nerse, rıxsati, eti eninin rıxsati bilen kevgaşıksalar, ilenseler, bik baxıtlı bulalar. Mine şol qartayğanğın bir kilip jite, şol biktis kilip jite. Ana şol iş nersene ötegen vaqtta bik zor problemalar var. Birinci bebi tapqaş, olaygaçtın kız şol tapqan bebiler üskeşten kızını Müslümanğa birese kile, Müslüman kişisi malayını Müslüman jigitine birese, kızını Müslüman jigitine birese kile. Mine şunda indi Tatar tilinde bilmeseler Müslümanlar qavşap qalar. Indi nerse eytesim kile hazır 60, 65, 70 yaşlı kişilerge bağlar bizden aşıpkini qabatlamağız, bizden özümüzün dinimiz deyip ezrek anlatsalar eybet bular ya. Bunu anlatırga köp kerakmi? Eğer de bizden abistaylarımız dur başında oturgan, anlarısı mullalarımız, hazretlerimiz ezrek anlatsalar, inşallah barısında kulaklarına kirir. Davam iter bizden dinimiz, davam iter bizden Müslüman dini bilen bir kaşanda bəxitsiz bulgan kişiler yok. Indi Rus dinine qağılmıyız, bizden milletlerimiz bir köp. Min bütün milletlerini yaratam, bütün kişilerini yaratam. Öz dinleri bilen özleri bəxitli olsaları fəqile motoru. Әлбәттә, инде бурын-бурынгыдан безнең әби-бабайларыбыз катнаш никахларга каршы булганнар. Менә яшьләрне кавыштыручы яучылар ни уйлый икән? Сүзне Гөлназ Мөхәммәткә бирәм. Соңгы вакытта безнең катнаш никахлар күбәеп бара. Бар катнаш милләтләр һәм катнаш дини никахлар. Катнаш милләтләр дигәндә, әгәр диннәре мөселман булса, бысы нормаль күренеш. Бысын мин хуплыйм. Әгәр дә инде мөселман кызы чыга икән башка дин кешесенә, мысы нормаль күренеш түгел. Менә шу аш белән татарлар кушыла. Шулай ук алар бәйрәмнәрне бергә бәйрәм итәбез. Буның проблемасы юк диләр. Bir beyramda da orak içip oturarlar, Müslüman beyramında da orak içerler, Hristiyan dini beyramında da orak içerler. Elbette beyram etesi kelgen kişiге bunda problemi yok. Onlar öyle dinge de tekirip qaraylar, milletke de tekirip qaraylar dep öyle men elegi kişiler hakkında bu normal kişi түгел, tep uylamagan kişiler bular. Шулай әле минем күптән түгелгенә WhatsApp'тан видео алганым булды. Үземнең якташлардан бер кыз чыккан инде хин кешесенә. Туй вакытында кыз киенгән аларның киемен, милли киемнәрен, башына шулай ук буяулар буяган һәм теге егет белән муеннарына чәчәкләр тагып, ушак тирәли нәрсәдер шул үзләренчә теге хин халкының җырларын җырлап йөриләр. Изге ушак бит инде аларда. Менә шулай шуңа кадәр барып җиткәннәр инде безнең татар кызларыбыз. Яшьләр әле бер нәрсә дә аңламыйлар. Бираздан алар бәлки төшенерләр. Әмма соң булар олыгая башлагач проблемалар килеп чыга бит инде. Динсез яшәп булмый.
Шулай ук барбыр сагыналачак үзе гырыф-гадәтләре һәм дини бәйрәмнәр. Менә шунда бөтен проблема. Мин катнаш диндәге никахларга каршы. Әгәр дә менә башка милләт егетенә кияүгә чыгарга теләүчеләргә, яисә башка милләт кызына өйләнергә теләүчеләргә сез менә Чехия татарларының бер вәкиле буларак, гомумән зур бизнесмен буларак нинди үзегезнең нәсихәтләрне бирер идегез? Бик уйласыннар. Минем фикерем буенча, без шундый зур толерантный нация татарлар. Без bütün nasiyalar белән дуслашып яши алыр идек дип уйлыйм, шулай яшибез дә. Әмма өйләнергә планнар ясарга кирәкми дип уйлыйм. Таныштырыгыз әле үзегезнең икенче никахыгыз белән. Бу инде Башкортстаннан Альбина, шунларга күрә. Әмма сезнең Альбина безнең ничә яшьтә сез өйләндегез Альбинага икенче никахка? 60 булды инде. Икенче никахыгыз бәхетле булсын. Рәхмәт. Хөрмәтле тыңлаучыларым, сез катнаш никахлар хакында нинди фикерләр белдерәсез? Сездән комментарийлар көтеп калам. Мин сезнең белән саулашам. Минем каналга язылырга онытмагыз. Сау булыгыз. Qarali malay seriyenin en iyisi nerse dip etken son Urus malayına kevga çara karşı tugul ne? Tugul, nek Nikolay'ını bitsin dökü oturtalar. Nihmet yasılar Nikolay'dan. Oh Allah!